Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Рәсми хәбәргә. Санкт-Петербургта Россия-Африка 2нче саммиты башланды. Чараларда дәүләт, хөкүмәт башлыклары һәм Африка континентының 54 иле вәкилләре катнаша. Татарстан делегациясын Рөстәм Миңнеханов җитәкли. Форумда шулай ук республика стенды да эшли. КАМАЗ автотехниканың 3 моделен күрсәтте. Продукцияны Казан вертолет заводында тәкъдим итә. Татарстан белән Санкт-Петербург партнерлык мөнәсәбәтләрен ныгыту мәсьәләләре турында Рөстәм Миңнеханов һәм Александр Беглов сөйләште. Сәүдә, икътисади һәм инвестицион хезмәттәшлек елдан-ел арта бара. Татарстан арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгыту Мавритания Ислам Республикасы премьер-министры белән очрашуда игътибар үзәгендә. Рөстәм Миңнеханов бу илнең бизнес делегациясын Татарстанга чакырды. Мы считаем, что мы, Россия, в том числе и субъекты, должны более активно работать со странами африканского континента. Татарстан Республикасы тышкы эшләр министры белән очрашуда нефть эшкәртү, нефть химиясе, энергетика, машина төзелеше, IT өлкәдә һәм медицинада үзара хезмәттәшлек турында фикер алыштылар. Эшче төркемнәр чит ил министры Тунис белән очрашу нәтиҗәләре буенча оештырылачак. Татарстан нефть химиясе продукциясын, шулай ук судноларны, компрессорлар, автошиннарын экспортлауны киңәйтү белән кызыксына. Барлык очрашуларда авыл хуҗалыгы өлкәсендә хезмәттәшлек итү төп темаларның берсе булды. Азык-төлеккә, белгечләргә ихтыяҗ бар. Рөстәм Миңнеханов эшне киңәйтү, эш төркемнәрен формалаштыру бурычын куйды. Рөстәм Галиевич поручение бирде. Безгә кызык илләрне, Африка илләрен без йөреп чыгып, делегация әзерләп, Рөстәм Галиевич та киләчәктә ул илләрне йөреп чыгам диде. Халкыбыз элек-электән укымышлы. Моның дәлиле Татар информ мәгълүмат агентлыгында Татмедиа җәмгыяте басмаларының язылу кампаниясе турында сөйләшүдә бәян ителде. Иң актив почта хезмәткәрләренә истәлекле бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Иң күп абунәчене яздырган почтальоннарның уңыш серләрен Ләлә Зәйнуллина тыңлап кайтты. Вакытлы матбугатны уку буенча Татарстан Россиядә лидер. Ярты еллык язылу кампаниясе нәтиҗәсе күрсәткәнчә 204 мең кеше басма матбугатка язылган. Бу Россия почтасы хезмәткәрләренең Татмедиа җәмгыяте белән уртак хезмәт нәтиҗәсе. Россия почтасы белән газета чыгаручы журналистлар бер-берсенә таянып эшлиләр. Шуңа бер-берсенә күрешеп рәхмәт сүзләрен әйтергә. Ничек булса да авыл җирендә аерымча почтальон иң якын кеше. 2023 елның 2нче ярты еллыгында Татмедианың 16 басмасы тиражларын арттырган. Республика буенча Шәһри Казан газетасының тиражы 10%-ка артса, журналларның да тиражы үсә. Шәһри Казан газетасының язмыш кушымтасы аеруча укылышлы басма. Быел инде Шәһри Казан язмыш газетасына аерым язылу мөмкинлеге дә тудырдык. Һәм шул туган көнгә багышланган чараны бизәр өчен без үзебезнең иң тугры дусларыбызны, почта хезмәткәрләрен чакырырга булдык. Бу инде үзенә күрә матбугат тарихында шулай яңалык дип исәпләйбез, чөнки аларны артык зурламыйлар. Басма матбугатка язылу кампаниясе чорында почтальоннарның хезмәте бәяләп бетергесез. Бүгенге цифрлаштыру заманында шул ук вакытта нинди генә һава торышы булуга карамастан, почтальон укучы белән күзгә-күз очраша. Алар шын үз эшләренең энтузиастлары дип әйтерләр мен. Хезмәтләрен яратып башкарган кешеләр генә шушы безнең почтада эшлиләр. Халык укуны онытмый. Ул халкы бигрәк тә. Укуыннар безнең әби балаларыбыз бик яратып. Кай бу юлы бүгәчкә язмышы калган бит дип, алар 2нче ярты елда ансыз сорагалар. Почтальон әбүнәчеләрнең моң зарын тыңлый, шул ук вакытта шатлыгында уртаклаша. Уртак хезмәтнең уңышлы нәтиҗәсен күреп, Татмедиа җәмгыяте почта хезмәткәрләрен кунакка чакырып, язылу кампаниясендә иң актив хезмәткәрләргә истәлекле бүләкләр, рәхмәт хатлары тапшырды. 30 жыл стажым белән бүгенге бәйрәмгә килдем. Бик зур рәхмәт. Шундый матур бәйрәм булды, шундый күңелле булды. Газетларга, журналларга авылым бик күп языла. Беренчедән стажымдыр моңа. Икенчедән шоялыгым, батырлыгым, телем, ягымлы йөзем булса, матур телең булса, кем икән язылмас иде, кем укымас иде.
Бәйрәм чарасы татар эстрадасының танылган артистлары Шәһри Казан язмыш газетасы геройлары белән урамда дәвам итте. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Эфирыбызны вәгазь чыгарылышы, аннан соң хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Студиягә кунакка меценатлар бизнес оешмасы рәисе, танылган хәйрияче Ильяс Гыймадовның килүе көтелә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-сызыкча-tv.ru сайтында. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Бер остаз шәкертләреннән: "Сөекле шәкертләрем, ничек уйлыйсыз, Аллаһы Тәгалә кешене бу дөньяга ни өчен яраткан?" дип сорады. Шәкертләрнең берсе Аллаһның рәхмәтен һәм ризалыгын алыр өчен дип җавап бирде. Икенчесе исә гыйбадәт өчен яратылдык дип җавап кайтарды, ә өченчесе изгелекләр эшләр өчен дип. Бүгенге конкурсантыбыз Апанай мәчете имам-хатибы Нияз хәзрәт Сабиров та вәгазы белән шушы сорауга җавап бирә. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә барыбызга да үзенең чиксез сәламен, рәхмәтен һәм бәрәкәтен ирештирсә иде. Бу дөньяда һәр кеше бәхеткә омтыла, бәхетле булырга тели. Нәрсә соң ул бәхет? Бәхет ул тулы канәгатьлек хисе. Бәхет ике төрле була. Вакытлыча бәхет һәм мәңгелек бәхет. Вакытлыча бәхет матди, вакытлыча булган ниъмәтләр белән бәйле. Мәңгелек бәхет ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы, шиксез рәхмәте. Мәңгелек бәхеткә, ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешер өчен безгә Раббыбыз Аллаһка ышанырга һәм аңа гыйбадәт кылып яшәргә кирәк. Галимнәребез аңлатуынча, Аллаһ Тәгаләнең шиксез рәхмәте, ризалыгы 4 әйбер белән бәйле, 4 фактор белән. Беренчесе вакыт, икенчесе урын, өченчесе гамәл һәм дүртенчесе күңел. Беренче фактор вакыт. Аллаһ Тәгалә үзенең улуг рәхмәтен махсус вакытларда ирештерә. Нинди вакытларда? Рамазан айында, изге җомга көнендә, Кадыр кичәсендә, Барат кичәсендә, ягъни изге айларда һәм изге кичәләрдә Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәте ирешә. Икенче фактор, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, ризалыгы белән бәйле булган икенче фактор ул урын. Аллаһ Тәгалә кайбер урыннарда үзенең улуг рәхмәтен чагылдыра. Мәсәлән, мәчет. Мәчет изге урын, Аллаһ Тәгаләнең йорты. Ягъни мәчеттә без Аллаһка гыйбадәт кылып, аңа дуа кылып, шиксез бәхеткә ирешә алабыз. Өченче фактор, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән бәйле өченче фактор ул гамәл. Аллаһ Тәгалә кайбер гамәлләрне ярата, кайбер гамәлләрдән разый, ә кайбер гамәлләрне Аллаһ яратмый. Шәригать буенча кешенең гамәлләре 8 төргә бүленә. Фарыз, ваҗиб, сөннәт, мустахаб, мубах, макрух, харам, муфсид. Әгәр без фарыз, ваҗиб, сөннәт, мустахаб гамәлләрне кылсак, без һичшиксез Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәтенә ирешәбез. Әгәр без макрух, харам, муфсид гамәлләрне кылсак, без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән ерагаябыз, мәхрум булабыз. Дүртенче фактор ул күңел. Аллаһ Тәгалә һәр вакыт күңелгә игътибар итә. Аллаһ Тәгалә күңелгә карый. Һәм бар шундый куллар, Аллаһ Тәгаләнең сөекле куллары бар, аларның күңелләре рухи байлыкка ия. Аллаһ Тәгалә аларның күңелләрен байытты, иман байлыгы, ислам байлыгы белән байытты, һәм алар шушы байлыкны башкаларга җиткерергә тырышалар. Безгә
шундый байлыкка ия булган галимнәргә иярергә кирәк. Аларны яратырга, аларны хөрмәт итәргә кирәк. Әгәр без рухи байлыкка ия булган галимнәрне, изге кулларны, изге мөселманнарны хөрмәт итсәк, аларга иярсәк, алардан үрнәк алсак, Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребезгә дә игътибар итәчәк һәм безнең күңелләребез дә сафланачак, нурланачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйткән: "Аль-уламау варататул анбия". Галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары булып тора. Ягъни чын галимнәр, рухи байлыкка ия булган галимнәр, пәйгамбәрләрдән калган рухи мираска ия булучылар. Шуңа күрә шундый галимнәрне без белергә һәм аларга ияргә тиешбез. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, безгә шушы 4 факторны яхшы белергә һәм кулланырга кирәк. Вакыт, урын, гамәл һәм күңел. Аллаһ Тәгалә барыбызны да рәхмәтеннән аермаса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Әдәм баласы бу дөньяга туганнан соң үзенә бер сорау бирергә тиеш. Мин дөньяга ни өчен яратылдым һәм ни өчен яшим? Хакыйкатьтә бу сорауга җавап тапкан кешенең генә тормышы матур, күңелле һәм бәхет ичендә уза. Шуның белән чыгарылышыбыз тәмам. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.